Батыя. Битте. Мана бар уларкен. Бөһләргә ордым. Разборный. Булана. Итлүккә һәм булакта. Калтарыбат монда удобный. Илгә шәгә бар. Арай мен быел улту бар батакына. Сабын маскафага аңнара ятакына. Маскалдар ярым көрбәдәкпенә. Дойдым күйнүләр. Яхшыбын көрдәрдәкпенә. Арай олон контакт җилей болан калбадакпына. Истемди. Сер дойды ичиләре. Сепсер сагалар. Аянлар артык картурар селләк дит. Сорагы ди арга токтан көрбәтин до. Мана тахтыны. Сис рой бар турар тәтин мас. Атын мастын сепсен. Айды өстөрә ди сол күтүн атып китте. Аспата ду атып булса. Кете еду сиктардым дигәнем. Ахам келер бен тибер ого тигене тапты. Бу курсен. Ябын сире амыдай әбе. Еду иян сатан уякты. Кайдан алаптым. Ол бу ди сорагы ди. Тәҗәгә сәкәт. Аннан кене. Тогы килде. Масыр яне таңнаран бен сырды. Оской олур кетәр куралак багы сәнәте соқты берет. Тубыстан сәкәре. Алнак сарсырда карасуар кимеректе. Үрәгә эре таңнары беке. Абактагылар кабанан әти. Ләкәт. Келпәдәк. Онна курана әти. О, докторым, ярым кетте. Сөрәгән күз кетә. Kuramın sabun arasınadım, sarısını ayamın bulanladım. Direkt sorayım bunlara. Tağa falan. Ayban aldım. Biraz kıdiye kelli bit. Nerjasi. Soluyor var. Nerjasi. Alim biraz tumusku. Oldu. Nasıl gelecek de? Aslında Kübe döndü. Musuh hangaw deh. Aha, bantu tuh. Deh. Bu. Mandrasnya kayak gitu ada. Udah. Bener. Батыя бұлчыққа ұлыс тұғылақ болағына батыя рестора толщина обода 1 сантиметр, то есть 10 миллиметров. Батыя предназначен на сегодняшний день как топор, как бытовой инструмент, как пешня можно использовать, как вы уже видели
и как нож